Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Рус акташындагы шүплек өймө тәртипкә китереләчәкме? Аның барлыкка килүендә кем гаепле? Әлмәт театры кунаклар кабул итә. Әлмәттә бөтен дөнья боксы көтелә. Экологик чисталык, экологик тәрбия дигән сүз. Төбәгебез соңгы елларда әллә ничә кабат эколидер исемен яулаган булса да, хәл ителәсе сораулар әледән-әле туып тора. Шундыйларның берсе көнкүреш калдыклары бункерларының торышы. Теманы Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Әлмәт районының кайбер авылларында әлбәттә инде шәһәребез территориясында урнаштырылган шушындый бункер мәйданчыкларының эшчәнлеге бәрабәренә Әлмәт районы күптәннән инде республикада иң чиста районнарның берсе исемен яулады. Ләкин шулай да ара-тирә булса да калабызда һәм районыбызда санкциягә туры килмәгән төрле шүплекләр барлыкка килеп тора. Рус Акташы авылындагы шүплек өеме авыл халкының үтеп-сүтеп йөргән кешеләре белән булдырылган уртак хезмәт җимеше. Авыл җирлеге башлыгы Сергей Белоногов сүзләренчә, әле күптән түгел генә көнкүреш калдыклары мәйданчыгына алар авыл территориясендә икәү халык ире габаритлы шүпләрен дә чыгара алган. Кагыйдәләр үзгәреп, моны эшләү тыелгач та халык арасында аңлату эшләре алып барылган, тик гадәт калган. Сегодня буквально поймал человека, который не только с соседней деревни, но еще и с соседнего района. Заинский район, деревня Маврина. Приехал на тележке молодой человек с полной телегой мусора, точнее не мусора, а ботвы и тому подобное. Хотел выкинуть, утилизировать это все на нашей свалке. Но благодаря тому, что я случайно опять же оказался на этом месте, я ему это сделать запретил. Соответственно, я его проводил до границы. Әлбәттә, шүп түгәрә килгән һәр кешене авыл җирлеге башлыгы саклап тора алмый. Бу аның вазифасына керми дә. Халыкка шүп түгүгә кагылышлы үзгәрешләрне җиткергән, хезмәтләр өчен вакытында түләү буенча аңлату эшләре алып барган икән, башкасын таләп итү дөрес булмаячак. Тик менә килешү буенча көнкүреш калдыкларын аерым җыюны үз өстенә алган һәм авылдан атнасына 2 тапкыр халыкның көнкүреш калдыкларын алып чыгып, бункер мәйданчыгын чиста тотуга бурычлы Гринта җәмгыяте бу эшне намуслы башкарамы? Монысы икенче мәсьәлә. Мисал өчен, халык контроль порталында бу оешма бакчасына таш атучылар юк түгел. Рус Акташына хасыл булган шүплек өеменә килгәндә, анысыннан Гринта вәкилләре баш тарта. Биредәге шүпчар көнкүреш калдыкларына кермиди. Гринта вәкиле Салават Ибрахимов. Люди сбрасывают сюда, кроме ТКО, как строительный мусор, мусор от капитального ремонта. Также мы видим отходы сельскохозяйственной деятельности. Отмечаем, что данные отходы к ТКО, к твердым коммунальным отходам, не относятся. Ничек булса да бу проблемага игътибар юнәтелгән икән, димәк ул хәл ителәчәк. Моның үтәлешен калабызның экология һәм төзекләндерү департаменты контрольдә тотачак. Директор вазифаларын башкаручы Марат Юлдашев сүзләренчә, кагыйдә буларак моңа 60 эш көне бирелә. Тик экология сагында торучылар бу мәсьәләне 3 көн эчендә хәл итәргә вәгъдә бирде. Рәдифә Нигъманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбән Абдулда авыл тарихына аянычлы язмышы белән кирип калган якташларын искә алдылар. Төбәкнең беренче коммунистларның берсе булган Сафиулла Шафигуллин кабренә авыл активы мәктәп укучылары белән зиярат кылды. Илебез авылы тарихында канлы битләр бар. Шушы битләрнең берсе Төбән Абдул тарихында да теркәлгән. Һәм ул авылның беренче коммунисты Шайдулла Сафиуллин исеме белән бәйле. Беренче коммунист дигәндә тарихчылар беренче большевик дип дөрестәргә ашыгыр. Сәяси партияләр барлыкка килеп коммунистик партия тарафдарлары формалашкан гражданнар сугышы чорында булган бу вакыйгада төп герой Шайдулла Сафиуллин үзе генә түгел. Яңа чир-яклы Шайдулланы гвардиячеләр атып үтерә. Бозуда бетмәгән шушмага ташлый. Көч белән халык күңеленә шом салган гаскәрләр мәрхүмнең мәетен җирләүне тыя. Бер яктан патша гаскәрләренең кансызлыгы, икенче яктан араларында сотлык җаннарының булуы, өченче яктан иманлы булган халыкның авылдашларын җирли алмау ачысы тетрәндерә кешеләрне. Бәхеткә араларында төн карасында мәрхүмнең гәүдәсен җиргә иңдергән батыры табыла. Үзе киткәндә бу серне оныгына әйтеп калдырып, Шайдулланың күмелгән урыны озак еллар узгач кына авылдашларына билгеле була. Башта авыл тарихчысы Халиулла Әхмәтшин бирегә чордуган куя. Шулай итеп Төбән Абдул халкы бу каберне ташламый.
Авыл җыенында Сафиуллин Шайдулла каберен яңарту турында сүз булгач, эшне озакка сузмыйча башкарырга булалар. Яңа истәлек билгесен урнаштыргач та өлкәннәр балаларны ияртеп бирегә зыярат кылырга карар кыла. Каберләрен ниләр ел карап тора дигәндә, менә бу ел вакытыбыз җитте, шул кырыйларын матурлап, кырыйларын итеп таш куярга булды инде. Монарга тоже үзеннән элеш кертте Нагаманова Эрфире авылдашыбыз, анарга бик зур рәхмәтлебез. Без тарихта эзлебез, тарихыбыз нинди булуга карамасын, аны буыннан буынга тапшырырга тиешбез ди авыл халкы. Шул исәптән фаҗигале вакыйгаларны да хаклык иртәме соңмы үз урынын барыбер табачак диялар. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театры бу көннәрдә Карелия милли театрын кабул итә. Кичә кичилебездә бер юлы 4 телдә эшли торган бердән-бер театры Әлмәт тамашачысына үзенең беренче спектаклен тәкъдим итте. Включайте фонарик и светите прямо перед собой. Без этого всей магии театра не разглядеть. Куллерова эпик драмасы «Женитьба Бальзаминова» спектакль «Цветочек аленький» әкияте. Әлмәт тамашачысы өчен алып килгән әлеге 3 спектакль Карелия милли театры репертуарындагы иң яхшы әсәрләрнең өчесе. Карелия милли театры Россиядә 4 телдә эшли торган бердән-бер театр. Әлмәттәге гастрольләре аларның Татарстанда беренче түгел, моңа кадәр әлеге коллектив Болгарда булган. Әлмәт тамашачысының Карелия театры белән очрашуы зур гастрольләр федераль программасы нигезендә мөмкин булды. Театр вәкилләре төбәгебез масса күләм мәгълүмат чаралары белән очрашуга да вакыт тапты. Иң башында кунаклар төбәгебезнең матурлыгын, калабызның төзеклеге белән соклануын яшерә алмады. Дружелюбный город, люди вежливые, открытые. Кунак театры вәкилләре үз иҗаты белән уртаклашты. Бер юлы 4 телдә фин, карел, веб һәм рус телләрендә эшләү алымнары турында сөйләде. Үз телендә иркен аралаша, колакчылардан башка театр карап утырылган тамашачылар өчен сөенүләрен яшермәделәр. Баксаң, Карелиядә туган телләрендә иркен аралашучылар бик аз икән. Бигрәк тә балалар өчен спектакльләр рус телендә генә бара. Вазгыятны уңай якка үзгәрү өстендә эш алып барыла әлбәттә. Мисал өчен театрда куелган әсәрләрнең берсе Куллерова эпик драмасында милли телдәге руннар, борынгы җырлар тәрҗемә вариант белән үрелеп бара. Шулай ук артистлар үзләре дә туган телләрендә заманча иҗат итә. Шундый талантлы егетләрнең берсе тамырлары Татарстанга да килеп тоташкан Никита Анисимов. Бүген ул милли телен саклау юнәлешендә карел телендә җырлар башкару белән дә билгеле шәхес. Я не раз задумывался о том, собственно, что такое вот эта земля, с которой один из моих дедов родом. И когда мне было 37 лет, летом, сейчас мне уже 38, день рождения буквально было накануне нашей поездки в Гулбрат, я узнал, что это такое, и, конечно, я приехал с огромным внутренним облегчением, потому что я наконец-то прикоснулся к чему-то, что хоть чуть-чуть, но тоже принадлежит мне. Петрозаводск һәм Әлмәт театры дуслыгы бер ел элек Карелиянең милли театрында режиссерлар, педагоглар, тәнкыйтьчеләр катнашында заманча драматургия буенча күчмә иҗади лаборатория барышында башлана. Анда Әлмәт театры Россиянең кече шәһәрләре театрларының 13-нче фестивалендә җиңүче буларак чакырылган катнашучы була. 2 атна элек безнекеләр дә Карелия тамашачысын үз әсәрләре белән сыйлап кайткан иде. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүтін дөнья боксы Әлмәттә. Иртәгә юбилейный спорт сарайында Евразия чемпионы титулы өчен һөнәри бокс кичәсе үтәчәк. Әлеге титулны Әлмәттә Виталий Петряков яки Көньяк Африка Республикасы вәкиле Джабулани Маккензи алачак. Хәзерге минутларда Панорама сәүдә үзәгендә киләсе кичнең төп вакыйгасында рингта очрашачак боксчыларның үлчәнеше һәм Карашлар сугышы уза. Берничә сәгать алда Евразия чемпионы титулына дәгъва кылучылар белән матбугат конференциясе үтте. Юбилейный спорт сарайында узачак һөнәри бокс кичәсе 8 очрашудан торачак. Араларында 4, 6, 10 раундтан торган көрәшләр булачак. Это ответственность большая, то что у себя на родине буду выступать. Вот, ну, в любом случае это дает дополнительную мотивацию, наверное, придаст. Вот, а так как бы настроен на свой угол, буду слушать его. Вот, все. Ну, безумно приятно будет видеть своих родных, близких, друзей, всех болельщиков, кто придет.
8-нче очрашу исә Евразия чемпионы титулы өчен үтәчәк һәм 12 раундтан торачак. Кичәнең төп вакыйгасында Әлмәтле Виталий Петриков белән Көньяк Африка Республикасы вәкиле Джибулани Маккензи очрашачак. What I can say is that it's going to be. У меня как такового плана нет, но я на 100% уверен, что это будет очень интересный бой, очень захватывающий бой. Я в отличной форме, я в полном порядке. But we're gonna put on a show. Барлыгы әлеге кичәдә 4 татарстанлы һөнәри боксчы катнашачак. Алар арасында Эмир Басиров, Түбән Кама спортчысы 9 очрашу үткәреп 9 тапкыр җиңүче булган боксчы. Ул Африкалы Тшифива Мануай белән очрашачак. Эмирнең бер туганы Айшат Басиров, шулай ук Ширхан Гусейнов республикабыздан яклаячак. У нас есть ребята, которые покажут, как можно, условно говоря, из любителей сделать качественных профессионалов. Почему именно в Альметьевске мы проводим этот вечер? Потому что Виталий Петриков, уроженец города Альметьевск, соответственно, пришло время показать то, чего он добился, чего он достиг непосредственно самим его землякам. Вот. Сам он очень хотел провести здесь этот бой, потому что очень любит свой родной город. Вот. Ну, собственно, вот основная причина, наверное, в этом. Бөгелмәдә Мөхтәсибәт кубогына Татарстан Республикасы мәчетләре командалары арасында мини-футбол буенча турнир булып узды. Ярышлар Гәүһәр мәчете янындагы футбол кырыенда оештырылды. Турнирда Лениногорск, Баулы, Бөгелмә, Урыссу һәм Корабаштан барлыгы 6 команда катнашты. Эш көне тамамлангач, кичке намаздан соң уйнарга да була. Мини-футбол буенча турнирга Татарстанның көньяк-көнчыгыш командалары җыелган. Барысы да үз алдына җиңү максаты куйган. Уен Бөгелмә шәһәре Мөхтәсибәте призына уза. Бу безнең беренче турнир на кубок призы Мөхтәсибәте города Бөгелмә дип атала. Һәм инде бүгенге көндә без беренче тапкыр бу турнирны башлыйбыз. Иншаллах, әлегә Юго-Восток буенча киләчәктә бәлки ул географиясы зурайыр. Шәһәрләрдән безнең Лениногорск, Баулы, Урыссу, Карабаш бистәсе һәм Бөгелмә. Уенны Урыссу, Лениногорск һәм Бөгелмәнең 2 командасы ачты. Турнир мини-футбол уенының гамәлдәге кагыйдәләре буенча уза. Счетны Бөгелмәлеләр ачып җибәрде. Сегодняшняя игра значит как нечто больше, чем футбол. Это сближение между братьями. Считаю, что такие матчи должны присутствовать всегда. И спасибо большое Рамиль Хазрату, что он проводит для нас. Турнир нәтиҗәләре буенча беренче урын Лениногорск шәһәре Мөхтәсибәте командасында, икенче урын Бөгелмәлеләрдә, өченче урынга Баулы районы Мөхтәсибәте лаек булды. Турнир җиңүчеләрен кыйммәтле призлар һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләделәр. Чара кичке бәйрәм ашы белән тәмамланды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.